Яңа спорт объекты территориясында эшлекле очрашу үтте. Аның барышында төзелеш оешмасы вәкиле һәм район башлыгы Илһам Кашапов барлык башкарылган эшне карадылар. Универсаль спорт залы 1600 метр квадрат мәйданда урнашкан. Анда футбол, волейбол һәм башка спорт төре белән шөгыльләнергә мөмкин булган спорт залы бар. Шулай ук тренажерлар залы, киенү бүлмәләре һәм душ. Заказчик посмотрел все кабинеты, спортивный зал, провел свои замечания, которые необходимо будет исправить в ближайшее время для ввода объекта в эксплуатацию. На сегодняшний день имеется высокая готовность данного объекта. Икенче эре объект Киек авылында гамәлгә кертүне 220 урынга исәпләнгән балалар бакчасы көтә. Барлык эшләр тамамланган. Объектның әзерлеген дәүләт төзелеш надзоры вәкилләре тикшерде. Яңа балалар бакчасында 12 төркем булачак. В очереди стоят уже детки, они уже ждут открытия, и надеюсь, мы же их будем принимать в новом учебном году. Әлеге объектларның техник регламентка һәм проект документациясына туры килү турындагы кәгазьләрне агымдагы ай ахырында алырга планда. Шуннан соң эксплуатациягә кертергә рөхсәт тә биреләчәк.